Быйылгы фестиваль башка еллар белән чагыштырганда үзгә булды. Мөслим йолдызчыклары фестивале кысаларында отличниклар парады узды. Мөслим эмблемасы төшерелгән ак футболкалар һәм бейсболкалар кигән укучылар тантаналы музыка астында тамашачыларны сәламләде. Алар артыннан мәйданга балалар бакчаларының чыгарылыш төркем балалары чыкты. Быел алар 1нче сыйныфка барачак. Бәйрәмгә җыелган тамашачылар, әти-әниләр, әби-бабайлар гомумән Мөслимнең олысы кешесе бу көнне рәхәтләнеп ял итте. Әти-әниләргә зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Менә шундый вакытлы, тәрбияле, белемле балаларны тәрбияләүдә безгә ярдәм иткәннәре өчен иң беренче терәк гаиләдән бара. Аннан соң без инде укытучылар күреп алырга тиешбез мондый балаларны. Һәм район җитәкчелегенә зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Безнең хезмәтебезне, балаларыбызның уңышларын, әти-әниләрнең тырышлыкларын күргәннәре өчен бик зур рәхмәт. Һәрбер әти-әни үзенең баласы өчен сөйнеп утыра бүген. Бу мероприятие безнең елда уза. Шушы мероприятиедә балаларны чыгышын карау, аларның шатланган моментларын әти-әни уртаклаша. Һәм бу бик стимул булып тора балаларга киләчәктә дә үсеш алыр өчен, төрле бәйгеләрдә катнашыр өчен. Беренче урынны алды. Республикада Башкарма комитетының мәдәни үсеш буенча урынбасары Бәдретдинова Марина Ранас кызы чакырыла. Чорада ел дәвамында мәгариф, спорт, мәдәният өлкәләрендә активлык күрсәткән, укуда уңышларга ирешкән балалар һәм аларның остазлары данланды. Алдыңгыларны район башлыгы Рамил Муллин тәбрик итеп, рәхмәт хатлары белән кыйммәтле пакетлар тапшырды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.